Assalamu alaikum muhterem millettəşlər, siz tatarlar tapşırın qarısız. Hər vaxtdağışa sizni xalqımız turmuşundağı həm yaşayışındakı qaybir vaqiqalar, həm şiraşular bilən tanışdırığımızı davam etəbiz. Bugünkü proqramda şəxslərdə 18-ci yüzyılın Taceddin Yalçıgıl Qoysandır unutulğan, bəlkə məcburiləb unutturulğan şəxslərimiz bugün yanğadan xalqımızğa qayıta başladı. Həsən Şeyx məktəbinə 100 yıl. Kichkina qilishayotgan shunday zo'r kishilar chiqqan. Maktabimizning tarixi Allohga shukr bek zo'r. Studentlarının eng yaratgan g'alimi. Пока такие люди, как Хатыб Юсупус есть, я надеюсь, что татарская филология будет жить. Биектау районы Аққалфақлылары. Endi yangi sostavda ham yoshlar sostavında kelajakda ishimizni davom ettiramiz degan tilakda qolaman. Tatar medreselerinde azak yıllar balalar okutkan, kitaplarga anlatmalar yazgan, şiiri parçalar kaldırgan, hatta medisinaga bağışlangan eserler icat etken, halk arasında tabip bulup tanılgan Taceddin Yalçıgıl 18. yüz ahırı edebiyatında bilgili şahıs. Tatarstan'ın Milli Kitapxanasında Tatar məğrifətçisi Taceddin Yalçıgıl işçilenliğine bağışlangan tarihi dokumental jiyintik təqdim etildi. Kitap, Jiyin Fondu tarafından Şahıslarımız seriyesinde neşir etilgen. Şahıslar sahifəsində Taceddin Yalçıgıl. Taceddin Yalçıgılның ижаты һәм эшчәнлегенә багышланган китапны кулга алып, әле вакыйга булган залга узганчы, без нәкъ менә аның турында язылган мәкаләләр һәм китаплар тупланган күргәзмәгә туктарга булдык. Әйтегез, рәхим итеп, ни өчен нәкъ менә бу күргәзмә табышмаклы гомер иясе дип атала? Дамир абый Гарифуллинның бик матур Taceddin Yalçıgılның юбилейына багышлап чыгарылган мәкаләсе бар. Ул аны табышмаклы гомер иясе дип атала. Менә соңгы елларда аның иҗатына мөрәҗәгать итү, аның иҗатын өйрәнү дә шушы табышмакны чишү кебек. Әйе, әдипнең тормыш юлы турында хәбәр аз. Таceddin Yalçıgыл якынча 1768 елның октябрында әдипнең үз сүзләре белән әйткәндә, Әй һәм Арша елгалары арасындагы Курмаш елга авылында дөньяга килә. Галимнәр моны Көньяк Уралга, Башкортстанга нисбәт итәләр. Фәндә Taceddin Yalçıгылның туган җирен Троицк, Орск төбәкләренә бәйләп карауда бар. 1820 елның 13 августында дворяннар утырышчысы Казанцев Минзәлә өязенең Минзәлә земствы суды тәкъдиме буенча Таceddinнан сорау алу үткәрә һәм ул татарча сөйләгәннәрне урысчага әйләндереп язып бара. Taceddином меня зовут, Якшигулов сын, от роду мне 57 лет. Уроженный Бугульминского уезда из деревни Чалков. Хәзер бу авыл республикабызның Азнакай районына караган зур гына татар авылы. Ык елгасы куя торган Чалпы суы буенда. Татар энциклопедия сүзлегендә аңа 1704 елда нигез салуы әйтелә. Бик кызык хәл булды бит. Мин кайткан идем Чалпыга, укучылар белән очрашырга. Хәзер мәктәпкә килеп кирдем. Мәктәпкә килеп кирсәм, стенада шундый кара белән матур итеп тактага эшләнгән. Бу авылда Taceddin Yalçıgыл туды дип Чалпыда дип. Мин шок каттым. Безнең кайбер туганнарыбыз 21 елның ачлыгында шунда Азнакайга барып, туганнарда тәрбияләнеп исән калалар. Аны бит инде башка кеше кертмәс иде аларны. Туганнарны гына аның турында исбатларлык миндә бик күп фактлар бар. Һәм шуңа күрә ул хәзер расланды дип әйтергә мөмкин. Аны раслады безнең Дамир Гарифуллинда. Zaman үзгәрә, тормыш үзгәрә. Әгәр дә чыннан да кеше талантлы булса, хезмәтләре калса, Аллаһ Тәгаләгә ул кешегә дөньялыкта эшләгән эшләренә дөрес бәя бирә. Шуңа күрә мин сөйнәм. Безнең якташыбыз син әйткәнчә, Чалпы кешесенең шундый зур әдип һәм динчлекле булуына.
Тажетдиннең эшчәнлеге зәй яклары белән бәйле. Ул әтисе җирләгән төбәккә 3 ел дәрес әйтә. Аннан зәй буйларына күчеп килә. Аның 1794-99 елларда Зирекле, 1799-1829 елларда Кызыл Чапчак авылларында яшәве мәгълүм. Гомеренең соңгы 14 елын хәзерге Зәй районы Мәлем авылында уздыра. Зәй халкы Таҗетдин ялчылыгының исемен мәңгеләштерү буенча бик күп кенә эшләр башкарды һәм әлеге эшләр бүгенге көндә дә дәвам итә. Зәй шәһәрендә салынган таш манаралы мәчет Таҗетдин ялчылык исемен йөртә. Шулай ук шәһәребезнең Үзәк урамында Таҗетдин ялчылык исемен йөртә. Таҗетдиннең кайда үлсәм шунда җирләр васыятын истә тотып, аны Зәй районы Имәнлебаш зиратына җирлиләр. Кабердашы да бар. Анда аның яхшы кыл улы икәнлеге һәм 1838 елда вафат булуы бәян ителә. Килер заман һәр язучының биографиясын, тормыш юлын энәсеннән җибенә хәтле тикшерүләр дип әйтә безнең бөек язучыбыз Габдулла Тукаебыз. Һәм менә шундый да әлеге заман килде. Кайчандыр онытылган, бәлки мәҗбүриләп оныттырылган шәхесләребез бүген яңадан халкыбызга кайта башлады. Biz şəxslərimiz türündə kitaplar çıkarga jeyingaç, bu jeyin fondunda Mirqal Samay Usmanov, Tufan Ağa Mingnullin oturup isimlik düzülük. Hem o isimlikке biz Tatar'dan 500'den artıq şəxsini tapdıq. Hem lakin 500'den artıq şəxsini çıkarıp bulmay, şuna görə biz onu saylı 100'ge kaldırdık. Mine hazır şu 100 şəxsdən turgan isimlikni biz əkrəb çıkarıp kelebez. Indi 50'den artıq şəxsке bağışlanan kitapını jeyin fondunda biz bastırıp çıkardık. Hem mine əligine çıqqanı, yanağına çıqqanı o Taҗетдин ялчылыгына багышланган. Гарәп, фарсы һәм төрки телләрен, шарык гыйлемнәрен һәм мәдәниятен яхшы белгән, дөнья гизгән Таҗетдин ялчыгыл төрле тармакларда эшләргән энциклопедик табигатьле кеше. Hem revolütsiya kadar medreselerde ol bit edip, bu Risale-i Gazize şun edebi eser. Onun eserleri en popüler eserlerden sanılgan, en көп оқылган. Ул халыкны билимле, тәрбияле, динле итүгә үзеннән зур өлеш кертә. Аның китаплар күчерү, шәрехләр белән шөгыльләнүе дә мәгълүм. Катлаулы шур вәкиле. Безнең татар халкының мәдәни тормышында шундый кижериш булган вакыт, бурылыш булган вакыт, ул үзенә күрә шушы бурылышның символы. Мәсәлән, безнең шитил галимнәребезне дә кызыксындырган менә заманында мин Михаил Кемпер дигән алман галименең китабын русчага тәрҗемә иткәнем. Ул Таҗетдин ялчылыгына махсус, улам Таҗетдин ал-Булгари дип атый, махсус бүлек багышлаган, аны үзенә күрә анализлаган һәм менә күрсәткән аның менә шушы кичериш чорындагы тоткан зур урын. Яңа китапны җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү кичәсендә аны басмага әзерләгән төзүчеләр Рөстәм Галиуллин һәм Ирек Хадиев, иҗат төркеме, галимнәр, мәгариф, мәдәният, дин әһелләре, язучылар, журналистлар, китап сөючеләр һәм Таҗетдин ялчыгылның нәсел дәвамчылары катнашты. Biz хәзерге вакытта 185 ел Таҗетдинов фамилиясын йөртәбез. Хәзер 10-нчы буын, нәселнең 10-нчы буыны Таҗетдинов фамилиясын йөртә. Бу Татарстанда бик сирәк була торган хәл. Мин Таҗетдин ялчыгының 7-нче буыны. Мин аларны бик яхшы хәтер беләм, исемлеген беләм. 7-нче буын. Әни безнең шул ялчыгызның 3-нче 4-нче буыныдыр миндә ул. Менә Таҗетдин ялчыгыл тарих, әдәбият, фәлсәфә, тайп, фикъһ, илаһият һәм кайбер башка тармаклар буенча дистәдән артык китап язган. Әлеге чарага без язмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә сакланучы Таҗетдин ялчыгылның Рисале-и Газизе әсәренең гасыр башында гарәп графикасында, төрле елларда, төрле типографияләрдә басылган Рисале-и Газизе әсәренең басма китапларын алып килдек. Безнең бүлеге bizde onlarının ondan artık nüshası var. Her kitaplarının arasında siyah okuğanım Gazize, salkın... Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Татарлар элек-электән мәгариф ягыннан алдынгы булган. Бүген дә белем ушаклары заман белән бергә атлый, һәр даим үзгәреш эзләнүдә. Арча районы Хәсән Шаих авылы мәктәбе дә шундыйлардан.
Бирдә элек-электән төпле белем биргәннәр, шулай ук тәрбиягә дә зур игътибар юнәлтелгән. Бу көннәрдә мәктәпкә 100 ел тулды. Бәйрәм чарасын барлык якташларны җыеп, зурлап оештырдылар. Вакыйга урыннан Ләйсән Хаҗиева. Якты, зур, 2 катлы гөрләп торган уку йорты. Бүген ул 63 укучы өчен икенче өйгә әйләнгән урын. Тарих битләрен ачсак, 100 ел элек башлангыч мәктәп буларак үз эшен башлап җибәрә. Гади генә агач кырылма. Беренче мөгаллимнәр һәм укучылар фотолары мәктәп музеенда күз карасыдай саклана. Музей ачылганда без, наверное, 3-4 сыйныфта укыганбыздыр. Безнең класс җитәкчебез Ташиев Айрат Агзамович, ул тарих фәннәре буенча укытучы иде. Менә ул аны башлап җибәрде музейның экспонатларын җыюны. Һәрбер предметны бөтен авыл буенча үстләгебез белән җыя идек. Менә бу утюг безнең өйдән алып кергән утюг. Бәйрәм көне Гөлгенә ханым кебек бик күпләрнең хатирәләрен яңартты. Балакай аны әйтеп бетерә торган түгел инде. Авыл башына килеп җитүгә йөрәк дулый башлады. Әйме, беренчедән бит инде ул туган авылым, туган мәктәбем. Шул хәтле зур хисләр кичерәм, шул хәтле каушата шундый. Укытучы апам, сез изге җан. Лайыклы ялдагы укытучылар өчен бу бик зур тантана. Яшьлегемә кайткан кебек булдым. Мин бу Хәсән Шәйх мәктәбендә 40 ел укыттым. Шуның 32 елым укыту тәрбияшләре буенча завуч булып башкардым. 8 елым инде мәктәп укытучысы булдым. Хәсән Шәйх авылында менә ул мин эшләгән елларда менә балалар да, әтиәниләр дә шул кадәр дә укытучыларны хөрмәт итәләр иде. Шул кадәр дә игътибарлы. Алар безгә менә әтиәниләр итесезгә сөяге безгә диләр ие. Нигә ата-аналар җыелышыннан нитеп кайтып китмичә балаларын сораштырып, шул кадәр дә ихтирамлы Хәсән Шәйх мәктәбе минем күңелемдә шундый якты хатирәләр булып саклана. Кичкенә генә Миңа үзебезнең эш киңәшмәләрендә үземне тоту күпкә җиңелрәк, менә сезнең алда имтихан тотуга караганда. Мәктәп ул безнең менә шуннан да башлайткан җидиз урыныбыз, барыбызның да матур, балачак, яшьлек хатирәләрен саклап, пөхтә итеп һәм һәр чак үзенә тартып тора торган шундый бер максат. Марат Әхмәтов Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән мәктәпкә бүләк тапшырды. Шундый тарихы булган. Без былай да тарихлы халык. Без горур халык. Күп кичкенә хәлләр шундый зур кешеләр чыккан. Мәктәбебезнең тарихы Аллаһка шөкер бик зур. Күп кичкенә миҗәм авылларында шушы тирәдә генә нинди 3 герой бар. Шулай бит инде. Менә безнең бу яклар үзе бер йөзек ташы. Хәсән Шәйх мәктәбе элек-электән көчле укыту системасы белән дан тоткан. Биредә шулай ук спорт, сәнгатькә дә зур игътибар бирелә. Без укыган мәктәпнең монда идәне генә калган. Менә шушы мрамор идәннәргә без җыгылып, имгәнеп, менә шулай үстек. Тагын бер көтелмәгән яңалык, безнең беренче башлангыч сыйныфта укыган минем класстан сәхнә ясаганнар. Анда инде безнең беренче икенче класслар без укыдык. Мине шушы мәктәп, шушы җыр сәнгате буенча ниндер профессиональ яктан төптән әзерләде. Шушы авыл кешеләре генә, шушы авыл балалары гына бөтенебез дә бер-беребезне белеп, яшәүче семьялар яшәгәнгәдер. Шуңа күрә бик җылы атмосфера. Балаларыбыз бик иҗади, укытучылар коллективы да бик көчле безнең. Минем әнием түбәтәгәрчегә. Мин әниемә булышам. Минем мәктәптә кафак чүбү түгәрәгән ашып җибәрәсем килә. Әлбәттә, бер гасырлык тарихы булган мәктәпнең мактанырлык уңышлары да байтак. Хәзер без тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Илфира Дилфатовна белән аралашып үтик. Чынлап та безнең сөендерек уңышларыбыз бик күп, чөнки бездә менә спорт түгәрәкләре эшли, теннис, бадминтон, милли көрәш һәм инде менә шушындагы кубоклар, грамоталар, алар барысы да укучыларның уңыш нәтиҗәсе. Шулай ук безнең укучыларыбыз сәнгать мәктәбендә дә шөгыльләнә. Алар карате буенча безнең 3 укучыбыз
Ның уңышлары менә шушы медальләр. 21 километрлык кросста да катнашалар безнең. Менә 100 елның 35 елын мин шушында һәр көнне. Монда инде һәр заман технологияларыннан берничектә артта калып булмый. Менә күреп тордыгыз, безнең инде компьютер технологияларыннан да хайран инде өметле укучыларыбыз бар. Без горурланабыз алар белән. Менә шушы өлкәдә заман технологияларын алга таба сөрергә, алга таба алып барырга кирәк дип уйлыйбыз. Алла бирсә, безгә беренче класска 11 бала киләчәк быел. Үсеш бар. Гөрләп торсын уку йортлары, яшәсен татар авыллары. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Арча районы. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Студентларның иң яраткан галиме. Пока такие люди, как Хатып Юсупович есть, я надеюсь, что татарская филология будет жить. Биектау районы Аккалфаклылары. Инде яңа составта һәм яшьләр составында киләчәктә эшебезне дәвам итәрбез дигән теләктә калабыз. Ел гомерен белем бирүгә багышлаган шәхес ул. Аның сүрелмәс дәрте, хезмәтенә булган мәхәббәте күпләрне рухландыра да, гаҗәпләндерә дә. Сүз Хатып Юсуп улы Миңнугулов хакында. Фәнни хезмәтләре, бихисап дәрәҗәләре, гомумән галимнең әдәбият өлкәсендәге эшчәнлеге аерым мактауга лаек. Бүген аны якыннары, дуслары, хезмәттәшләре һәм студентлары юбилее белән тәбрик итә. Әдәбият галиме, дәреслекләр авторы, тәнкыйтьче, Татарстан һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе, филология фәннәре докторы, профессор Хатып Юсуп улы Миңнегулов бүген 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Хатып Юсуп улы Миңнегулов 1939 елның 12 майында Татарстанның Зәй районы Апаш авылында дөньяга килә. Әтисе ягыннан Хатып Миңнегулов руханилар, морзалар нәселеннән. Башлангыч белемне ул туган авылында ала. 7нче сыйныфны тәмамлагач, күмәк хуҗалыкта эшли. Аннан соң 25 чакрым ераклыктагы Сарман районы Иске Кәшир урта мәктәбендә укый. Казан дәүләт университетының тарих-филология факультетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлый. Шуннан соң Сарман районында 2 ел Чукмарлы авылы мәктәбе директоры, күмәк хуҗалыгының партия оешмасы секретаре, аннан КПССның район комитетында партия мәгарифе кабинеты мөдире булып эшли. Хатып Юсуп улы Миңнегулов яшьтән үк әдәбият белән кызыксына, шигырьләр, мәкаләләр яза. 1966 елдан башлап Татарстан язучылар берлеге әгъзасы булып тора. 1967 елда Казан дәүләт университетының татар әдәбияты кафедрасы укытучысы булып эшкә алына. Хатып Миңнегулов борынгы һәм урта гасыр татар әдәбиятын җентекләп өйрәнеп, бу өлкәдә үз мәктәбен тудырган зат. Аның борынгы төрки, болгар һәм Казан чоры, Алтын Урда дәвре хакындагы хезмәтләре, Кылгали, Мәхмүд Булгари, Мөхәммәдияр, Кылшәриф һәм башка әдипләр хакындагы мәкаләләре укучыларга яхшы таныш. Һәм тиз арада оператив үзенең мәгълүмат объектив фикерләре белән мөнәсәбәт белән Бүген дә Хатып Миңнегуловның 19-нчы йөз татар хрестоматияләре китаплары педагогик процесста иркен файдаланыла. Галимнең эшчәнлеге 20-нчы гасыр әдәбиятына карый. Аның Дәрдмән, Сәгыйть Рәмиев, Шәйхзадә Бабич, Рәдиф Гаташ һәм 20-нчы гасырның кайбер башка авторлары хәзерге әдәбият фәненең торышы хакында да язмалары бар. Аның исеме инде дөнья тиркулыклар исемлегенә язылган. Әлбәттә, Урта Азия, ягы Казакстан, Кыргызстан, Төркия кебек илләрдә соңгы елларда хәтта Финляндия, Кытайга да конференцияләрдә чыгыш ясаган галимнәребезнең берсе.
Әлбәттә, без әлеге шәхеснең безнең арабызда булуы, безнең белән эшләвенә чын күңелдән горурланабыз. Казан Федераль университетының мактаулы профессоры юбилей кичәсен хезмәттәшләре, шәкертләре, дуслары әйләнәсендә үткәрә. Тантаналы чара котлауларга бай булды. Юбилярга истәлекле бүләкләр, мактау хатлары тапшырылды. Вам огромные слова благодарности за ваш труд, Хизмат Ризович. И первое я бы хотел поздравить. Валентин Шарипович просил вас поздравительное письмо от Валентина Шариповича и подарок, который буквально сказал так: пока такие люди, как Хатип Юсупович есть, я надеюсь, что татарская филология будет жить. Пока есть его ученики, значит есть продолжатели. Поэтому я очень рад. И потому что мы возрождаем заново, правда, на новом площадке, правда, в этом институте, в новом формате, то, чему вы посвятили всю свою сознательную жизнь. Сәлемдік саулық, тазалық, бірге Аллаһ Тағала насип етсін, ұзақ эшләргә. Хатип Юсуповичны котларга килгән безнең кунакларыбыз бик күп, шуңа күрә әле шактый гына котлаулар һәм тәбрикләр, сәламнар булды. Шуңа күрә бик кыска гына берничәсен әйтәсем килә. Хатип Юсупович безнең студентларыбызның, аспирантларыбызның иң яраткан, иң хөрмәт иткән укытучыларының берсе. Безнең укытучыларның, хезмәттәшләренең әлбәттә ул иң якын дусты. Ярты гасыр дәвамында фәнгә багышланган абруйлы хезмәт юлыгызда сез күп дәрәҗәләргә ирештегез. Халкыбызның аксакалы буларак ихтирам казандыгыз. Сезгә нык сәламәтлек, имин көннәр, күңел күтәренкелеге телим. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин. Тырышасың бит инде халкың өчен, үзеңнең телең өчен, мәдәниятең өчен. Һәм шушында менә утырган вакытта мин уйладым, шөкер, азмы, күпме мин дә булдыра алган кадәр өлеш керткәнмен дип. Менә шушы күңелгә куаныч бирә. Димәк, синең менә шундый эшләгәнеңне инде синең хезмәттәшләрең, синең шәкертләрең таный икән. Ул менә сине теге бер канатландыра. Шуңа күрә безнең алдыбызда, милләт алдында, халкыбыз алдында искиткеч зур менә шундый бурычлар тора. Һәм менә шушларны инде дәвам итәргә, шушларны гамәлгә ашырырга инде безнең кешеләребез азмы күпме бар. Мин аларга уңышлар телим. Әгәр дә менә алар дәвам итә икән, минем күңелем тыныч булыр. Танылган әдәбият галиме, Россия Федерациясенең гуманитар фәннәр академиясе академигы, фән һәм техника өлкәсендә Татарстан Республикасының дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Язучылар берлегенең Гаяз Исхакый исемендәге бүләге иясе, Кылгали исемендәге халыкара премия лауреаты Хатип Юсуф улы Миңнегуловның фәнни эшчәнлеге тукталмасын, тормыш чишмәсе саекмасын, ә калдырган мирасы укучылары аша сакланып, яшь буынга тапшырылсын иде. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан. Гаилә учагын саклау хатын-кыз кулында. Бүген сүзебез Биектау районы татар хатын-кызларының Ак калфак оешмасы эшчәнлеге хакында. Аларның Казанда узган 2нче Бөтен дөнья татар хатын-кызлары съездында катнашуы да оешма эшенең дәрәҗәсен күрсәтеп тора. Хәбәрчеләребез видео язмасы. Бәйрәмнең төп бизәге, аерымлык билгесе әлбәттә калфак булды. Бу баш киеме дә шул ук вакытта оешманың исеме дә. Карап торырга хәзерге калфаклар күп еллар элек әбиләр киеп йөргәннәреннән аерыла әлбәттә. Заманча калфак татар халкының гореф-гадәтләрен саклаучы хатын-кызларның үз киемен ямьләндереп торучы үзенчәлекле өстәмә. Гамәли сәнгать эшләнмәләреннән юбилей өчен махсус әзерләнгән күргәзмәдә милли бизәкләргә, чигү үрнәкләренә, ашамлыкларга һәм башка күп нәрсәләргә сокланырга мөмкин булды. Эшләр гаилә белән дә эшләнә, балалар белән дә алып барыла, гомумән хатын-кызлар белән дә гомуми алып барыла дигән сүз. Җиде гаилә, борынгы бабаларыбызның гореф-гадәтләре һәм мәдәнияте турында җиде тарих. Һәр кайсыныкы үзенеке. Алар үзләренең нәселләре, үзләре өчен кадерле булган әйберләр турында сөйләделәр. Биюләр һәм җырлар аша гаилә бәхтенең нидә икәнлеген аңлатырга тырыштылар. Һәр чыгышта да тормыштагы кебек башлап йөрүче һәм шушы чыгышны матур итеп гәүдәләндерүче коллектив кирәк. Алар барысы да бәхетлеләр һәм талантлылар. Аның нәтиҗәсе дә куанычлы. Җиңелүчеләр юк. Әлеге бәйгедә барысы
барысы да җиңүчеләр, төп җиңүчеләр исә балалар. Эстафетаны нәкъ менә алар кабул итеп алырга һәм гаилә учагы утын алар сүндерми сакларга тиеш. Үсеп килгән яшь буын белән без күбрәк аларга игътибар биреп, аларны күбрәк үзебезнең оешма белән аралаштырып эшләргә һәм дә килеп үзебезнең Ак Калфак оешмасына да инде яңа составта һәм яшьләр составында киләчәктә эшебезне дәвам итәрбез дигән теләктә калам. Халык аның теле, мәдәнияте, гореф-гадәтләре яшәгәндә генә яши. Милли мәдәниятне, гомум кешелек кыйммәтләрен саклауда, үстерүдә хатын-кызның роле бик зур. Гаиләнең үзәген нәкъ менә хатын-кыз тәшкил итә. Гореф-гадәтләр, тормыштагы кыйммәтләр чылбыры өзелмәсен, киләсе буыннарда дәвам итсен. Сез татарлар тапшыруын карадыгыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.